Яңалыклар чыгарылышын спорт темасы белән дәвам иттерәбез. Фигуралы шоу буенча Европа чемпионатында бер юлы 2 милләттәшебез алтын медальгә лаек булды. Дакар ралли марафонында КамАЗ мастер командасы финишка беренче килде. Спортчыларыбыз казанышлары турында тулырак хәбәрчеләребез видео язмасы. Дакар ралли марафонында КамАЗ мастер командасы 19-нчы тапкыр финишка беренче килде. Мы финишировали, едем лесом, мы чемпионы. Дмитрий Сотников экипажын лаеклы җиңүләре белән Владимир Путин котлады. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та КамАЗ мастерларының казанышы уңайыннан Владимир Путин, Михаил Мишустин һәм Сергей Кагойгинга котлау телеграммасын юллады. Җиңүчеләрне шулай ук Татарстанның беренче президенты Минтимир Шәймиев та тәбрик итте. Эстонияда узган фигуралы шоу буенча Европа чемпионатында милләттәшебез Камиля Вәлиева катнашып, беренче урынга лаек булды. Европа чемпионатының алтын медален яулаган Камиля яңа ел алдыннан Россия чемпионы исемен алган иде. Быел ул Европа чемпионы титулына ия булды. Алда Олимпиада ярышлары. Фигуралы шоу буенча Европа чемпионатында тагын бер милләттәшебез Александр Галләмов катнашты. Ул Анастасия Мишина белән 3 тапкыр дөнья рекорды куеп, шулай ук беренче урынны яулады. Александр Галләмов тумышы белән Пермь төбәгеннән, спорт белән Санкт-Петербург шәһәрендә шөгыльләнә башлый.